Менә бит Мырза капкаларыннан чыгам кебек. Монда минем җирләрем башлана кебек сыман шикелле тоела башлады минем бу авылга килгәч. Ни өчен болай дисезме? Чөнки бу Мырзалар авылы. Без Сабанаки авылында, Сабанак дип атала татарча. Һәм әлегә хәзер сезгә бу авылны күрсәтергә дә әзербез. Әйдәгез, Мырзалар белән танышык. Күргәнегезчә, Мырзалар авылы искиткеч матур урында урнашкан. Мондый яссылыкка, иркенлеккә һәм иреклеккә күздә җиңел генә ияләшә алмый. Ләкин бу да милләттәшләребезнең туган яклары. Йомышлы татарларның фамилияләре ничек бар, тарихка шулай кирип калган инде. Аны татарлаштыруны да дөрес дип уйламыйбыз. Күп очракта ул фамилияләрне йөртүчеләре дә моңа каршы. Мәчет кырыенда урнаштырылган, сугыштан кайтмаган фамилияларга игътибар итсәк, үз карагыз монда әлеге Мырзалар фамилиясы, Кульмаметов фамилиясы ничә тапкыр кабатланганын. Менә ул моннан башланып, кая, менә яртысыннан артыгы дигәндәйме? Менә барысы да Кульмаметовлар. Зәйтүнә ханым йомышлы татарларны өйрәнеп, Себер тарихына зур өлеш керткән Кульмаметов нәселендә аерым тукталган кеше. Шуңа бу нәсел турында аңардан да әйбәтрәк сөйләүче табылмас. Существует такая информация в сибирских летописях, которая является основным источником, в принципе, для сибирской истории по поводу того, что когда-то здесь, во времена хана Кучума, жил князь Бегиш. Дело в том, что когда пришел сюда Ермак, то в 1584 году, то есть спустя уже 2 года после того, как уже, получается, Ермак со своими казаками засел в Вискере, те территории по Вагайскому современному району, они еще не были как бы покорены и захвачены им. И вот князь Бегиш там как раз обитал, и он дал большой такой отпор казакам. Очень такая большая тяжелая битва была. И существует такая версия, раз он упоминается как большой князь, то, скорее всего, что он был Беклеребеком хана Кучума. То есть это очень такой значимый род. Затем я установила по поводу того, что как раз вот Кульмамет, который был родоначальником этого знаменитого рода, он является сыном как раз вот князя Бегиша. У этого Кульмамета было несколько сыновей. Наиболее знаменитые из них, получается, это Авазбакей и Сейдяш. И вот как раз вот Авазбакей, вот его родовое гнездо, можно сказать, вот это вот село, юрты Сабанаковские, потому что он значительные территории, получается, себе приобрел. Они описаны в архивных документах, и в них описаны какие, что был он одним из таких крупных землевладельцев на этой территории. Себер ханлыгы Рус дәүләтенә кушылганнан соң Кулмамәт нәсле турыдан-туры Мәскәүгә буйсынып, Урымда татар халкы белән идарә иткән. Авыл исеме өчен нәселнең атаклы улы Сабанакка рәхмәтле. Ләкин бу җирләр аның атасы Авазбакыйныкы була. Күп гасырлар буена Сабанак авылы Кульмаметовларның нигезе булып тора. Бу бүген дә шулай әле. Сабанак авылына килеп керүгә үк син хәтта үзеңнең тотышыңны, йөришеңне дә үзгәртә башлыйсың. Ни өчен дигәндә, чөнки монда Мырзалар икәне сизелә. Син дә булайрак йөри башлыйсың, әзрәк күкрәкне киебрәк, монда турырак басып йөри башлыйсың һәм менә бу Мырзалык тукымы хәзерге кешеләрнең йөз чалымнарында гына, аларның үз-үзләрен тотышында гына түгел, хәтта әлеге кешеләр яшәгән өйләрдә дә сизелә. Менә гади генә бер өй, гади өй, менә бу гади өй. Ул ничек басып тора? Горур итеп, гайрәтле итеп. Менә кешеләр нинди, өйләре дә шундый. Гомумән, кечкенә өйләр юк монда. Авыл урамнарыннан барсы да ким дигәндә тройка белән йөргәннәр диярсең качандыр. Чыннан да, урамнар киң, кешеләр горур. Кульмаметовлар турында күп сөйләргә була инде. Аларның аныкларын күрсәтергә кирәк. Сенәрсез? Монда Кульмаметовлар дигәннәр иде. Сез Кульмаметовлар? Да. Сенәрсез? Саумсыз? Мурзалар? Мурзалар? А? Кульмаметовлар? Сез бөтенегез Кульмаметовлар инде? Бөтенегез?
Bütünüz. Мәметьевлардан қалған. Даже атабыз, енәбіз де күл Мәметьевлар. Алар да Кульмаметьевлар. Біздің ауылда қызларны бермегендер башқа ауылға. Ага. Вот. И қатындарын алмаған. Башқа ауылдан алмағандар. Старались мені өз ауылдағы. Поэтому менің тәтейім Кульмаметьев, енем де Кульмаметьев. Мында алыштыр документларында алыштырга керекме бит инде. Yo, алда бер нинди система булганмы, анда туган белән туган ярамый бит инде барыбер ничектер. Ну, как-то Ну, подальше было. это Не двоюродные, а неме. Төртінші болын дальше. Еттенші болын все равно Кульмаметьевы. Ага. Менә бит инде Кульмаметьевлар алар бит инде мындай мырзалар бит инде. Сез теге үзегезне шулай хис итәсезме берәр ничек мырзалар кебек анда шулай ничектер калганмы ул кандан иде? Ну, вот біз раньше аны кон это каплямагандар. Ну, дворянские наследие кон күрсәтмәгәннәр. Надо было больше пролетарское наследие. Поэтому кон каплямаганнар. А вот касыр история вот стали ну, как татарцы сказали, поднимать это все и интересно. У Севската интересно, обрегали у Севсника история нашего рода. И как-то прям даже приятно. Тегендер горурлык хисе бармы күңелдә? Да. И вот читать этим грамотно Екатерина II, как присвоила титул дворянства на, как там написано, для потомков и для следующей по нисходящей линии навеки вечные. Небезган. Да, это вот дворян. Так что, наверное, и на нас уже это есть. Шул хәтле морзалар белән бер табында утырган юк иде әле. Бу якларның үзенчәлекле ризыклары белән танышу үзе бер фән инде ул. Бу бездә кыстыбый диләр. Менә бу кыстыбый. Кая барсак та инде безнең теге айрым. Бездә кыстыбый диләр әйе. Монда әле аны әйбәт кенә мойда яхшы гына йөгертәләр бугай. Аннары япмыш диләр Мордовиядә. Һәм монда капшырма. Да. Они еще шулай капшырма. Ну, значит, вот так соединяют. Ложат, например, Капшыралар. Ябыштырып куялар инде. Да. Сездә капшыру, ябыштыру, капшыру. Да. Шуңа күрә ябыштырып куялар менә шулай. Арасына ни тыгып бәрәңге. И можно баранки, можно творог. Алай да эшлиләрме? Итле можно. Можно с мясом даже делают. Бөтенесе капшырма була инде. Бөтенесе капшырма. Только название. С мясом, с творогом. Эремчекле капшырма, Ну, итле капшырма, бөтенесе капшырма. Яушап карарга кирәк инде. Тәмле инде нишәсендә. Бүгенге көндә дә якын тирәләрдә сабанакны морзалар дип әйтү киң таралган. Хәзерге заманда нәселле булугына җитми шул. Үткәнеңә таянып киләчәгеңне кайгыртырга кирәк. Ә менә таяныр нигез булу кешегә бик зур ышаныч һәм көч бирә. Без Иртеш буйлап юлыбызны дәвам иттек һәм бер кызыклы авылга килеп туктадык. Устамак дип атала ул, ә монда сезгә бер үзенчәлекле хуҗалыкны күрсәтмәкче идек. Әйдәгез, бергәләп. Тавышлар буенча кайларга килгәнебезне аңлагансыздыр. Рушан ит юнәлеше белән шөгыльләнә. Бу атадан балага килә торган эш. Ну, башлап җибәргәндә курыккалы кирәкме? Ник дисәң, менә русча әйтеп китәм. Идущий дорогу осилит. Курыкмасаң, эшләсәң, бөтен нимәгез була. Тырышырга гына кирәк. Әйе, Беренче мәлдә авыр буладыр инде барыбер. Беренче вакытта. Беренче вакытта авыр. Авыр. Беренче 10 ел авыр була инде. Ну, 10 ел, 5 ел, 3-5 ел точно Авыр була инде. Конечно. Аннары җиңеләя. Бөтен эштә авыр. Ну, курыккалы кирәкме инде? Эшләгәле генә и все будет. Кемнәр белән генә аралашырга туры килми безнең профессиядә. Кулыңда ризык булганда, уртак тел табу авыр түгел ансы. Мә сиңа да. Мә. Монда бөтенесе кулга ияләшкән булар. Исемнәре бармы? Исемнәре
Исемнары yok. Вот только Каны. уникальные какие-нибудь коровы, которые или ручные, или там О, отличаются. киләләр монда. О. Хәзерге вакытта эре терлеккә планлы вакцинация үткәрелә. 200 башның һәр берсеннән тикшерүгә кан алу һәм укол кадау тиз эш түгел. Монда да? И взяли уже? И надави, да, туда? И все, да? Все? Болды? Ауырма, яна, ауырма. Исән бол. Рушанның планнары зурдан, җитештерүне киңәйтү. Ул һәм аның кебекләр халык өчен эш бирүчеләр бит. Авылда калу өчен сәбәп булдыручылар. Мында 190 ашу баш. 190? Да. O ne şığa şığa? Ayışık mı? Ой. Сіз құрықмағыз? Неше килограмм барсın? Якынча инде булай суйырга. Суйыр алдынан өлгергәч, үскәч. 400-500. Ну, шулай. А чисто ит шыга. 250 ашу. 270, 250. Ну, шулай. Килограмм инде Ай, берсеннән. ай. А булар әле не түгеләйме? Yok. Монта үгесләр бар. Кинолар кичкенә. Вот это как у нас сейчас отъемная группа будет. Она будет в ноябре. Рушанның хуҗалыгы искиткеч матур җирдә урнашкан икән бит. Янәшәдә генә Себернең бизәге Иртеш елгасы ага. Ул да безгә бу яклар турында күп әйберләрне сөйли ала. Иртеш елгасы буенда урнашкан тубыл татарларының авыллары ике яклы булган. Ике якта урнашкан хәзер аңлатабыз. Мәсәлән, бу якта алар кышкы яшәгәннәр булса, аларның монда кышкы өйләре җылы, мичле, ә инде икенче Иртешнең ар ягына ни өчен чыкканнар дип уйлыйсыз? Аңлатабыз. Бу якта көтүлекләр һәм инде монда алар көтү көткәннәр. Ә кыш көне җылы, мичле өйләрдә яшәгәннәр. Онсы да bir атамада булганмынсы да. Мәсәлән, ул якта кышкы устамак, менә хәзер без булган авыл, ә бу якта җәйге устамак. Су табигатьтә бер туктаусыз әйләнә дә әйләнә. Без дә бу якларга бер әйләнеп кайтырбыз әле.